Xayrli kech, hurmatli televizor qarovchilar. Soba Dulqinlari televideniyesinde Otna informatsion programmasының şirattагы чыгарылышын карарга чакырабыз. Бүген сезнең игътибарга коронавируска каршы вакцина ясатучылар саны арта. WorldSkills безнең районда легендар артист Шәүкәт Биктимиров исемендәге театр бәйгесе чираттагы конкурсантларын җыйды. Соба район үзәк хастаханәсендә яңа коронавирус инфекциясына каршы Спутник V вакцинасын ясату дәвам итә. Бүгенге көндә теләк белдереп Соба урман хуҗалыгы, Шәмәрдән газ үткәргечләр линиясе, Соба газ идарәсе, Салым инспекциясе һәм башка хезмәт коллективлары өлкән яшьтәге райондашларыбыз прививка ясатты. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Вакцинация алдыннан иң элек терапевттан сораштыру узарга кирәк. Ул кондагы кислородны, кан басымын, температураны үлчи, аллергия һәм мөмкин булган барлык күрсәткечләр турында белешә. Уточняем, был ли контакт у пациента в течение 14 дней с каким-то, то есть с инфекционными заболеваниями, COVID в том числе. Далее, делал ли пациент, ознакомляемся, прививку от гриппа, и была ли какая-то аллергическая реакция на эту прививку, то есть на прививку от гриппа. Далее, ознакомливаемся с пациентом в плане хронических инфекций, то есть хронические заболевания бронхолегочной системы, хронические заболевания со стороны сердечно-сосудистой системы, эндокринные заболевания, онкозаболевания и болезни, вызванные иммунодефицитом человека, то есть ВИЧ-инфекция. У данной прививки есть очень много, то есть немного, есть противопоказания особые. То есть пациент во время осмотра не должен, у него не должно быть обострения хронических заболеваний, какие-то острые респираторные заболевания. Далее у пациента, то есть пациент должны исключить аллергические реакции, то есть на яичный белок, допустим, вообще, в общем, аллергию на что-либо. С осторожностью мы делаем прививку таким пациентам, как обструктивные болезни легких тяжелого течения, бронхиальная астма тяжелого течения, онкологические больные с метастазами, в том числе хронические ишемии, то есть инсультные больные, острый инфаркт миокарда. Это те пациенты, которые находятся в острой фазе, то есть те, которые уже переболевшие когда-то, они тщательно осматриваются, и далее уже после терапевта, после осмотра мы имеем право давать разрешение на эту прививку. Моннан тыш пациент тарафыннан тиешле документлар анкета сораштыру ризалык кагазы тутырылырга тиеш. 27 гыйнвар көненә районга 150 доза вакцина кайткан. Беренче партияны үзәк хастахана 18 декабрьдә каршы алды. Ул вакытта 15 доза иде. Бер ампула вакцина 5 кешегә җитә. Ясаганчы ул махсус суыту камерасында тиешле температурада торырга тиеш. Соба газ идарәсеннән Айнур Кашапов та прививка ясатты. Эш урыныннан алар 15 кеше килгән. Шытсу авылыннан Мөхәммәд Нур Шәрипов шир йоктырырмын дип кеше арасына чыгарга куркып яшәгәнче вакцина алырга уйладым ди. Прививка ясатырга теләк белдерүчеләр арасында нәкъ менә өлкән яшьтәгеләр дә күп ди. Эпидемиология мәсьәләләре буенча баш табиб урынбасары Резида Фәттахова. 75 кешегә ясалды. Шуның 20-се уже ике тапкыр алдылар инде вакцинацияны. Чөнки беренче вакцинациядан соң әле антитела вырабатываться итеп өлгерми. Ике тапкыр ясалырга тиеш кешенең защитный титр антителасын өчен. Шуның өчен 21 көндән соң икенчесен ясыйбыз. Безнең уже шушы 75 кешенең 20-се ике прививка алдылар инде. Бу ясатучылар арасында күбрәк безнең медработниклар бар инде. Образованиедан бар берничә кеше. Андан соң өлкән яшьтәге кешеләрдән бар хайран ясатучылар. И шуны әйтәсе килә, алай прививка ясатканнан соң авыртучылар, зарланучылар булмады бүгенге көнгә. Әйбәт киштеләр. Прививканы инфекцион авырулар кабинетының шәфкать туташы Гөлнара Зинурова ясый. Вакцина 2 өлештән тора. Башта берсен, 3 атнадан соң икенче өлешен ясатырга кирәк. Аның бәясе 1900 сумнан артык, ләкин ул кешеләргә түләүсез ясала. Язылу өчен дәүләт хезмәтләре порталын сайларга мөмкин. Башка төрле юллар да бар. Һәрбер авылларның фельдшерларына язылалар инде. Андар участковый Шәмәрдән больницасына тикшермәме, Сабаның регистратурасы ашамы, или үзләренең участковый терапевтларына ашамы, шулай итеп языла алалар, әгәр дә прививка ясатырга теләгән кеше. Хәзерге вакытта біз группа риска дип бара бит инде медработниклар, укытучылар, социальный работниклар, алар группа риска керә башта шулардан ясый башладык. Хәзер уже бөтен населениегә ясала.
кем тели, һәм башта ограничениесі булса 60 яшьтән югарыга ясалмый дисек, хәзер инде 18 яшьтән югары бөтен кешегә дәген ясала прививка. Кем тели, үзләренең терапевтларына, фельдшерларына мөрәҗәгать итсәләр, әйтеп калдырсалар данныйларын, без алардан дарсын чакырып алып ясыйбыз. Телефоннар буенча 2:30:03 Сабадагы прививка ясый торган медсестра безнең шунда утыра. Шул телефон буенча я регистратурада 2:35:40, Шымарданда 3:23:03 телефон аша, 41:6:46 бу икшермә, һәм 44:2:24 лесхоз участогы языла алалар инде. Һәм әйткәнчә инде авылларда инде фельдшерлар аша языла алалар. Вакцинация иреклеш. Бу мәсьәләдә безнең төп бурыч мәгълүмат бирү. Прививка ясаткан кешеләрнең сәламәтлеге табиблар күзәтүе астында. Алар пандемияны бары вакцина белән җиңеп булачак ди. Кичә Саба аграр көллиятендә җитештерү сәнәгатендә робот техникасы компетенциясе буенча тантаналы төстә Инносап регионара чемпионаты ачылды. Диләрә Жаббарова тулырак сөйләр. Инносап чемпионаты Россия регионнары арасында беренче тапкыр үткәрелә. WorldSkills хәрәкәтенең төп партнеры Fanuc Япония компаниясе һәм Саба муниципаль районының әлеге чемпионатны уздыру турындагы тәкъдимен республика президенты да хуплаган. Биредә робот техникасы белән кызыксынучы яшьләр көч сынаша. Һөнәри компетенцияларны үстерү үзәге генераль директоры Эмиль Гобайдуллин сүзләренчә, робототехника компетенциясының киләчәк өчен әһәмияте бик зур. Конечно, нас очень приятно и важно, что не только крупные города, но и более мелкие муниципальные образования начинают задумываться о будущем, начинают задумываться о таких цифровых компетенциях, которые актуальны для современной экономики, для так называемой цифровой экономики, которую активно мы на территории Российской Федерации начинаем развивать. Поэтому очень важно, что такой чемпионат в Сабах состоялся, что Сабы сами выступили инициаторами. Это все-таки один из таких у нас достаточно инновационных регионов, который старается внедрять все самые лучшие передовые технологии в сельском хозяйстве, в аграрном деле и в животноводчестве, и вот теперь и в промышленной робототехнике. Поэтому мы сегодня приехали сюда, чтобы поддержать эту инициативу и совместно с компанией Fanuc провести такой первый пробный чемпионат. Может быть, он не совсем большой по размаху, но приятно, что у нас приехали представители других регионов Российской Федерации. Мы посмотрим на его результаты, посмотрим на его итоги, ну и планируем, что этот чемпионат станет, может быть, таким традиционным и с каждым годом будет набирать все больше и больше оборотов. Чемпионатны тантаналы төстә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов ачты. Без робототехники наше будущее никак не будет, это мы все уже знаем. И сколько-то уже отстаем, но все равно я очень рад, что это происходит в нашем районе. Хотя район небольшой, всего 30 тысяч, а усовершенствование она должна везде быть. Район башлыгы шулай ук робот техникасын үз итүче яшьләр белән дә аралашты. Киләчәктә уңышка ирешү өчен остазларның камил белемле булуы кирәклеген ассызыклады. Бу көндә кызыксындырыр өчен ул кирәк ярыш. Кем нинди хәлдә, ничек, нәрсәгә омтылырга. Инде менә без рәхмәт дәүләтебезгә, безнең менә шушындый бәләкәй генә районда да шуны оештырырга ярдәм итүләре, WorldSkills компаниясына да. Но и шул ук вакытта менә бүген көндә Fanuc компаниясе үзенең оборудованиеларын куеп, шушы ярышны оештырырга булышты. Алар үзләренә беренчедән реклама ясыйлар, икенчедән инде бүген көндәге менә бу яшьләр бу техникада эшләгәч, ул техниканы уже белә. Бүтәнне караганда да. Ул бит инде машинада йөрисең, шуны мактыйсың дигән кебек. Шуның өчен мен уйлыйм, менә беребез аңлашып шулай итеп киләчәгебез безнең булачак. Инде безнең районыбызда да роботка да күпмедер хезмәт кую. Но бүген көндә безнең иң олы әйбер ул бөтен һөнәрне балалар белергә тиеш. Шуның өчен районыбызда оештырылды инде бала һөнәр дигән компания дип әйтергә кирәк инде. Безнең бөтен предприятиеларда, учреждениеларда балаларга үз профессияларын аңлату һәм өйрәтү эше бара. То есть балалар килгәч, анда менә шул учреждениегә, я предприятиегә аларның таләп бүген көндә ул балаларга нәрсәдән тора, и нәрсә эшләргә тиеш ул
учреждениеда или предприятиеда һәм инде шул һөнәрлеккә өйрәтәләр. Безнең киләчәк буын аны белә икән, ул үзен-үзе табачагын тизрәк. Ярышларда 5 команда катнаша. Күрше Ульян өлкәсенең Димитроград шәһәреннән 1, Мәскәү өлкәсеннән 2 команда килгән. Татарстан данын Яршаллы һәм Соба командалары яклый. Мәскәү өлкәсенең Раменское шәһәреннән Павел бу ярышка бик теләп килүен әйтте. Я приехал с целью получить новую информацию, поскольку мое обучение в промышленной робототехнике началось не особо давно, около года назад, но это очень ценная информация, которую я надеюсь здесь получить. Я учусь в гимназии моего города Раменска, в гимназии номер 2. Получаю информацию из поездок в Москву. В принципе, на это меня подтолкнул мой педагог Никита Алексеевич, спасибо ему большое. Если бы не он, я бы здесь не оказался. Ну, в робототехнику я пришел не с промышленной, я с 5 класса занимался робототехникой на базе V3, то есть Лего, и какие-то, в принципе, места там занимал, но мне не хватало чего-то вот такого, где я могу раскрыть свой творческий потенциал, если можно так сказать, и промышленная робототехника стала для меня таким делом. Мне очень нравится ею заниматься. Мәскәү өлкәсеннән килгән Антон белән Тимурның җиңүгә өметләре зурдан. Алар робот техникасы белән күптәннән кызыксыналар. Узган ел ярышларда Россия буенча 4-нче урын яулаганнар. Мы приехали, чтобы поучаствовать в компетенции промышленная робототехника, которая устраивается компанией WorldSkills. Мы хотели бы здесь всех победить, потому что у нас такой настрой. Мы уверены, что все будет хорошо. В дальнейшем нашу будущую жизнь мы хотим связать с робототехникой, потому что в нашей жизни это очень перспективно. Вот. И мы надеемся, что все будет хорошо. Для нас это уникальная возможность потренироваться на новом типе роботов. До этого мы занимались с другой компанией роботов. И нам интересно попробовать что-то новое, другой тип. Сәнәгать робот техникасы автоматлаштырылган җитештерү бурычларын үтәү өчен роботлар программалаштырырга һәм аларны җиһазларга мөмкинлек бирә. Шулай булса да, кеше факторы иң мөһиме булып кала бирә, ди Эмиль Гобайдуллин. Даже если роботы приходят на предприятие, да, если даже робот начинает работать, кто придумывает эти роботы, кто их собирает, кто их программирует, кто их контролирует, это в любом случае люди. Но без появления этих роботов будет тяжело поднимать производительность, да, экономики, будет тяжело поднимать прибыль, которая очень важна, с которой платятся, в том числе налоги, на которые, собственно говоря, реализуются социальные проекты. Поэтому я думаю, что вот в этих цифровых компетенциях те ребята, которые здесь соревнуются, они однозначно будут востребованы. И не только в этих, но и в других. Многие компетенции, они ведь многие направления, специальности, они модернизируются. Если раньше все привыкли, например, работать на станках, фрезерных или токарных, где происходила ручная настройка, сегодня это станки с ЧПУ. Да, это те же самые люди, но которые уже программируют эти станки. Например, это один из вариантов. Поэтому компетенции меняются, компетенции становятся современными, оцифровываются, но тем не менее везде базовым является человек. Без человека ни одно направление не будет развиваться. Чех теленнән килеп чыгып, авыр каторга эшләре дигәнне аңлатучы робот сүзе үз мәгънәсен югалтмыйча шул максатларда кулланылсын иде. Ярышлар әле дәвам итә. Нәтиҗәләр турында Атна информацион программасының киләсе чыгарылышында белә аласыз. 25 январда ел сайын Россия студентлары көне билгеләп үтелә. Төрле һөнәр бирү белем йортларында укучылар бүген илебезнең киләчәге булып тора. Аларның акыллы, белемле булуыннан иртәгесе көннең язмышы хәл ителә. Студентлар көнендә Саба аграр көллиятенә Арча педагогия көллиятендә белем алучы студентлар килүе күңелле вакыйга булды. Арча педагогика көллияте студентларын команданың директоры Гөлнара Гарипованы Саба аграр көллияте директоры Закиржан Бекмөхәммәтов каршы алды. Студентлар бик кызыксынып биредәге иң заманча уку кабинетлары, белем бирү процессы белән таныштылар. Биредәге мөмкинлекләргә бик күпләр кызыгып карый. Шул ук вакытта уку-укыту эшчәнлеге белән бер дәрәҗәдә тәрбия эшенә дә бик зур басым ясала. Бүгенге көндә яшьләргә аеруча заман белән бергә атларга кирәк. Чөнки көндәлек диярлек инновацион технологиялар үтеп керә. Адым сайын яңалыкка тап буласың. Студентлар күзендә кызыксыну ышкыннары бар икән, димәк ул булачак һөнәрен тырышып өйрәнәчәк. Билгеле, укытучыларга да зур җаваплылык йөкләнә. Безнең заман бар, хәзерге заман бар. Мирбәт ага Бәдриев дигән герой состуруда безнең Әлмәт Әтнә районыннан. Мин аңа шундый сорауны биргән идем, моны 90-нчы елларда. Бу яңа сулыш киреп китте. Мирбәт ага әйтәм, сез элек эшләгәнсез,
Менә без хәзер шәбиребез замананың ойырмасы бармы дип сораган идем мен аннан. Менә сез сораган шикелле. Ул әйткән, заманага бер ни булмаган, эшләргә кирәк дип әйткән иде. Эшләргә кирәк. Балалар белән эшлибез икән, аларның күзләрендә яна. Аларны кызыксындырабыз икән, аларны мәҗбүр итә алабыз икән уйланырга. Алар яшиләр, алар киләчәк турында уйланалар һәм инде тырышалар. Менә шул. Һәм мин үзебезнең клиенттәге менә Арчадан килделәр бүген кунаклар, аларның күзләрендә янып торганнарын күрәм күзләрендә. Алардан тулыш зур. Бу бары тик укытучыдан тора. Укытучы ул беренче чиратта укучыларда шушы уйлану сәләтен уяндыру һәм уйланырга мәҗбүр итәргә тиеш. Әгәр дә алар уйлана башлыйлар икән, алар инде бер кайчандагын бәрелеп сугылып, көнне әрәм итеп йөрмиләр, гел алга баралар һәм үзләре өстендә эшлиләр. Менә шул гына кирәк. Яхшы укытучы кирәк. 90 еллык тарихы булган Арча педагогика күллиятенең даны еракларга таралган. Ул данны исә аларга тырыш, булдыклы студентлары китерә. Укытучылар династиясыннан булган физик тәрбия факультетының 4нче курс студенты Рәмис Нәбиуллин бик күп бәйгеләрдә җиңүләр яулый. Җиңү яулау белән генә эш бетми, шул биеклекне саклап калу иң авыры дип исәпли ул. Студент елларының шулай мавыктыргыч вакыйгаларга бай булуыннан ул бик канәгать. Калса җиңүне саклау бірінші ратта ең төп эш һәм авыррак булып санала, чөнки җиңә аласың син, беренче җиңгәндә син әзрәк йолдызланасың, инде җиңүне саклап калу өчен бик күп көч сарыф итәргә һәм бик тырышырга кирәк. Мин беренче курстан алып тулай торакта торам. 4 ел менә тулай торакта тордым. Миңа студент булырга бик ошый, чөнки тулай тораксыз студент тормышы түгелдер дип саныйм мин, чөнки иң күңелле, иң кызык вакыйгалар шушы тулай торакта үтә. Алла бирсә, әлбәттә мин киләчәктә укуымны дәвам итеп, югары уку йортына керергә исәп Алла бирсә. Саба аграр күллиятенең актлар залындагы очрашу да бик җылы башланып китте. Туган көннәрен билгеләп үтүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Күллият директоры Закирҗан Бикмөхәммәтовның чыгышыннан соң сүз кунакларга бирелде. Арча педагогика күллияте директоры Гөлнара Гарипова очрашу истәлеге итеп иң элек бүләкләр тапшырды. Студент елларының кеше тормышындагы иң бәхетле чор булуына басым ясады. Уку йортларындагы мөмкинлекләрдән файдаланырга, уку елларын нәтиҗәле үткәрергә чакырды. Бүген инде менә шулай гомер бик тиз үтә. Шуңа күрә инде нәрсә әйтәсем килә, хөрмәтле укучылар, монда күбесечә егетләр, сезгә еллар, заманнар сезне һәрвакыт чын егет итеп танытсын. Менә чын егет итеп булып калыгыз, чөнки сез монда физик яктан да, рухи яктан да бик матур тәрбия аласыз. Инде белгечләр буларак, бу тормышта үз урыныгызны табып, безнең республикабызга, үзегезнең районыгызның үсешенә, үзегездән кызганмыйча матур итеп кешегезне куеп, матур хезмәт уңышларына ирешерсез дип ышанып калам. Чөнки башкасы була алмый. Шункадәр тәрбия алып, шункадәр белем алып, андый җиһазларда укып, бу инде бик зур бәхет. Һәм инде башкача була алмый. Безнең клиентта укыган студентлар барлык менә 2 дәүләт телендә дә яхшы сөйләшә белергә тиеш. Рус телендә дә яхшы сөйләшә белергә тиеш. Үзебезнең туган телебездә, татар телебез бул, удмурт телеме, мари телеме, үзенең туган телендә ул яхшы сөйләшә белергә тиеш. Һәм дәресне шул телдә бирергә әзер булырга тиеш. Менә бу безнең максатыбыз, иптәшләр. Шуңа күрә инде сезнең район белән чагыштырганда, сезнең бит инде аеруча бер милли мөхит сезнең район. Шуңа күрә инде сездә татар теле һәм инде аның белән аралашу ул бик югары дәрәҗәдә. Без инде Арча районы үзебез татар район дип саналсак та, ләкин Казанга якын булу менә төрле яклардан безгә кешеләр кайта. Безгә менә бүгенге көндә бик зур бурыч менә бу татарлыкны саклап калу. Арча педагогика күллияте үз традицияларына тугры калып, милли кадрлар әзерләүгә зур әһәмият бирә. Саба аграр күллияте дә көндәшлек заманында үз алдына зур бурычлар куеп эшли. Менә дигән белгечләр әзерли. Төрле төбәкләрдән килеп укучыларның саны да арта бара. 2 уку йорты студентларының очрашуы 2 як эшендә файдалы һәм мавыктыргыч булды. Саба районы балалар иҗат үзәге тарафыннан игълан ителгән Шәүкәт Биктимиров исемендәге театр сәнгате конкурсы сәхнәгә гашыйк балаларны Саба районына җыйды. Республиканың төрле районнарыннан килгән 9 балалар театр коллективы үз осталыкларын күрсәтте.
2012 елдан башлап үткәрелә торган Шәүкәт Биктимиров исемендәге театр сәнгате конкурсы сәхнәгә, театр дөньясына гашыйк балаларга үз мөмкинлекләрен барларга, хыялларын шунга ашырга мөмкинлек бирә. Якты сәхнә утлары, геройларга туры килгән киемнәр, жюри һәм тамашачы каршында чыгыш ясау, булар барсы да балаларга бик тә ошый. Саба балалар иҗат үзәге коллективы әлеге конкурска ел сайын бик ныклап әзерләнә. Шәүкәт Биктимиров исемендәге балалар театр конкурсы безнең инде 2012 елдан бері үткәрелә һәм быел әлеге коллективта катнашыр өчен 33 заявка кабул итеп алынды һәм шушы 33 заявкадан видеодан карап инде без 9 коллективны бүген сәхнәдә чыгыш ясарга чакырдык. Бүген безнең монда чыгыш ясаячак Соба районыннан 4 коллектив, балалар коллективы һәм инде 5 коллектив безнең Орча, Балташ, Теләче һәм Питрәч районнарыннан. Чынлап та менә мәсәлән Питрәч районыннан һәм безнең үзебезнең районнан инде берничә коллектив, алар инде ел сайын катнашалар, ел сайын призлы урыннар яулыйлар һәм матур гына уңышларга ирешәләр дип әйтергә кирәк. Бүген чыгыш ясаячак коллективлар арасында репертуарны караган вакытта кичкенә сыйныфлар күбрәк Абдулла Алиш әсәрләренә тукталганнар. Шулай ук инде татар халык әкиятләрендә сәхнәләндерүче укучылар бар, коллективлар бар. Һәм инде зурларга килгән вакытта монда Кәрим Тинчурин, Фәтхи Бырнаш, Галимҗан Гыйман әсәрләрен сайлаганнар. Быел без ниндидер тематика куймадык, ирекле тема дип әйттек. Положениеда, димәк, нигезләмәдә без инде ирекле тематика дип куелган иде. Һәм шушы ирекле тематика булгач, алар инде төрле язучыларның әсәрләренә тукталганнар. Башка елларда без мәсәлән Туфан Миңнуллин дип аерымда әйткән чаклар бар иде. Аннан соң инде Шәүкәт Биктимировның сәхнәләштерелгән образларын күрсәтергә, аларны бирергә дигән елларда бар иде. Димәк, монда инде фантазиялары күп киң кырлы, үзләренең фантазияларын эшкә җигеп, алар инде шундый әсәрләр сайлаганнар. Театр сәнгате конкурсын ачуда Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов катнашты. 2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Чыгыш ясарга килгән театр коллективлары җитәкчеләре дә конкурсның телебезне, сәнгатебезне саклауда өлеше бик зур, ел сайын тырышып әзерләнәбез диләр. Саба гимназиясе, Тимершык урта мәктәбе, Питрәч районының Тамчы коллективы, Арча районының Шушмабаш урта мәктәбенең театр коллективлары ел сайын әлеге бәйгедә катнашалар. Питрәч районының Тамчы балалар театр коллективы җитәкчесе Елена Галәүтдинова театр сәнгатенә гашыйк укытучыларның берсе. Без менә шушы фестивальдә ел сайын битләп катнашабыз. Без Сабага килүебез өчен аеруча зур бәйрәм, чөнки монда бүтәнчә кешене бик ачык йөз белән каршылыйлар Саба халкы безгә бик ошый, менә мәдәни йортында елмаеп каршылалар. Шундый Достына мөнәсәбәт монда безне әллә кайчан белгән кеше кебек итеп безне кабул итәләр. Шундый менә миңа монда Сабада балаларга да безгә дә бик ошый. Хәзер репертуарга килгәндә мин кылык кичерәз әйтмәс идем. Чөнки безнең үзебез өчен махсус язылган пьесалар да бар. Мәсәлән, Рәйф Сәгъди безгә махсус 3 пьеса язды. Безнең өчесендә куеп республика сәхнәсендә урыннар алдык. Шулай ук менә без хәзер нәрсә дип әйтәсем килә, быел инде туган тел елы булгаштан без инде күбрәк үзебезнең туган телебезгә багышланган спектакльләрне куясыбыз килә. Менә бүген дә эш күзәкиятне алып килдек. Ул безнең туган тел әнигә мәхәббәте монда безнең күрсәтелә бу әсәрдә. Репертуарга килгәндә тагын нәрсә дип әйтәсем килә. Иң отышлысы дип мин әйтәсем килә классикларның әсәрләрен кую. Мин дә шушы еллар ничә ел эшләү дәврендә классикларның әсәрләрен мәсәлән Кәрим Тинчуринга, Камалларга күбрәк үземнең ставканы куязды дип әйтәсем килә. Чөнки инде аларның әсәрләре отышлырак һәм дә алар инде алар белән бик зур уңышларга ирешеп була. Зәңгәршә, Сүнгән йолдызлар, беренче театр булар инде безнең йөзү кашыбыз һәм безнең шулай безнең Тамчы театр өчен алар бик зур уңыш белән алып барылалар. Башка елларда аерым бер тематикага спектакльләр өйрәнү кирәк булса, быел ирекле тема куелган. Кечкенәрәкләр балалар өчен язылган әсәрләргә, әкиятләргә мөрәҗәгать итсәләр, өлкәнрәкләр классикага өстенлек биргән. Мәсәлән, Шәмәрдән лицее укучылары Фәтхи Бурнашның яшь йөрәкләрен сәхнәләштергән. Классика әйбәтрәк дип уйлыйм уйнау өчен, чөнки анда персонажлар да шул һаман
бер үк төрле аларның бүтән спектакльләрдән карап, шулардан үрнәк алып була, шуңа күрә классика күбрәк ошый. Җиңүчеләргә килсәк, үз яшь төркемнәрендә Тимершик урта мәктәбенең Яшьлек, Балташ районы Карадуган гимназиясының Маска, Теләш районы Баландыш урта мәктәбенең Өмет, Саба гимназиясының яшь талантлар театр коллективлары беренче урыннарны яулады. Ә Гран-прига исә Шәмәрдән лицейның Тылсым театр түгәрәге лайык булды. Бу атнада Саба арена спорт комплексында оешма җитәкчеләре һәм хезмәткәрләре өстәл теннисы буенча район чемпионатында көч сынашты һәм җиңүчеләр, көчле уенчылар ачыкланды. Сабада хәзерге вакытта һәр кемгә спортның теләсә нинди төре белән шөгыльләнергә мөмкинлекләр бихисап. Саба арена спорт үзәгендә генә дә эшләп килүче түгәрәкләрне санап чыгу өчен кул бармаклары җитми. Шулар арасыннан теннисны алыйк. Если говорить о 2020 году, конечно же, пандемия вот эта, она свое слово сказала, но все равно, независимо от того, что было очень сложно, наши ребята, скажем так, прорвались на уровне даже России, то есть первенств и чемпионатов России. Вот сегодня буквально вышел приказ министра спорта Республики Татарстан о назначении стипендиантов. У нас есть граждане с ограниченными возможностями, 8 стипендиантов. Я с гордостью назову эти фамилии, которые стали призерами первенств и чемпионатов России. Это вот сейчас он играет финальный матч чемпионата района. Это Владимир Богданов, он участник ЛИН, то есть лица интеллектуального нарушения. Он является стипендиантом, призером чемпионата России в городе Саранске. Нияз Шаманов в парном разряде, они стали бронзовыми призерами. А в женском разряде в команде наши девочки в лице Гали Гороховаченко, Зили Габдрахмановой, Алсу Нигмадзяновой и Марии Чумаковой стали обладателями бронзовых медалей. Также они вот буквально вчера приказом министра спорта они стали стипендиантами. По 10 тысяч каждый будет получать ежемесячно в течение года до подтверждения следующего результата. Саба теннисчыларының стипендиатлар булуы бик сөйенішле. Демәк, куелган максатка ирешеп барабыз дигән сүз. Яңа башланып киткән 2021 елдан күп яңалыклар көтә алар. Кышкы каникул көннәрендә тренировкалар бер генә көнгә дә кичектерелмәгән. Төрле яшьләрдәге 60-тан артык малай һәм кыз теннис уйнарга бик яратып йөри. Дусларча очрашулар, бәйгеләр әледән-әле булып тора. Гыйнвар айы башында Новосибирск шәһәреннән бер команда булып киткән. В Министерстве спорта Российской Федерации решается вопрос внедрения нового класса ИН-2. Это спортсменов с синдромом Дауна. И вот к нам в гости приезжали спортсмены именно с синдромом Дауна. 8 дней они гостили у нас в нашем шикарном зале. Мы подружились, провели очень серьезные мероприятия совместные. И вот буквально сегодня я прочел письмо Министерства спорта Новосибирской области министру спорта Республики Татарстан за ту дружбу, за то гостеприимство, которое мы проявили по отношению к ним. Менә шулай, ике яктан да мондый очрашуларны хуплаганнар. Һәм бу бик кирәкле гамәл. Сабалар яхшы белә. Ел сайын март айында Россиянең данлыклы урманчысы Нургали Миннеханов истәлегенә теннис ярышлары уза. Анда катнашучыларның географиясы елдан-ел үсә бара. Быелгысына инде килергә теләүчеләр языла ук башлаганнар. Я могу с гордостью сказать, что небольшой наш Сабинский район, но он звучит гордо в России. То есть нам доверено вот это направление здесь развивать на уровне регионов Российской Федерации. Я лично как тренер горжусь, конечно, благодарен руководству района, что нам позволили в таких условиях принимать гостей. И я уверен, что не за горами будут те победы. А в октябре месяце 2021 года нашей команде уже в лице Ляйсан Зариповой предстоит играть на европейских трисомных играх в городе Риме в Италии.
мы продолжаем на уровне и тренироваться, и проводить подобные мероприятия. Опять-таки, я благодарен руководству района, что нам позволено проводить данные мероприятия. Вот в данном мероприятии в 2 залах мы охватили около 80 участников. Здесь мы разбили на руководителей женских, на руководителей мужских и просто сотрудников женщин, просто сотрудников мужчин. И это изюминкой стало то, что мы в это мероприятие привлекли людей с ограниченными возможностями. Вот, например, сейчас за 8-м столом проходит уникальный матч. Это 2 спортсмена с ограниченными возможностями. Это один из них Раиль Галиакберов, это наша звезда Сабинского района, звезда Республики Татарстан, звезда Российской Федерации, потому что он является членом сборной Российской Федерации. И не сегодня-завтра, в мае месяце планируется отборочный раунд на Паралимпийские игры, где он рассматривается, Раиль Галиакберов. Счет по партиям сейчас становится 2-1. Ишеткәнегезчә, районыбыз теннисчысы Раиль Галиакберов теннис буенча Паралимпия ярышларына әзерләнә. Ә Кояш кызы Ләйсән Зарипова дөнья аренасына чыкты. Шәп бит, ә? Без барган көнне җитәкче ир-егетләр һәм хатын-кызлар арасында район чемпионаты бара иде. Без аларның уеннарын бик зур кызыксыну белән күзәттек. Җиңүчеләр арасында ир-егетләрдән 3нче урынны Саба Арена спорт үзәге директоры Артур Бахманов, 2нче урынны авыл хуҗалыгы идарәсеннән Рөстәм Харисов, 1нче урынны Сатыш авыл җирлеге башлыгы Фаил Шафигуллин алды. Хатын-кызлар арасында 3нче урынны Хакимияттә эшләүче Инҗи Бахманова, 2нче урынны Хисап палатасы рәисе Гөлчәчәк Хуҗина, ә 1нче урынны Кыңгырау балалар бакчасы мөдире Розалия Файзрахманова яулады. 1нче урын булды, бик матур уеннар булды. Мин инде җитәкчеләр арасында катнаштым, муниципаль район җитәкчеләр арасында матур гына уеннар көтеп, Аллага шөкер, 1нче урынга чыктым. Инде әйтеп үтәсем килә, безнең күп тренировкалар ясасаң, тренировкаларга йөрсәң, бөтен уен кагыйдәләрен белсәң, җиңү үзен көттерми, җиңү килә, җиңәсең. Шуңа күрә инде мин безнең Саба районында, Аллага шөкер, барлык авылларында, шәхсән Саба районында бөтен теннис өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган, өстәл теннис өчен барлык спорт, башка шөгыльләнү өчен дә инде безнең спорт төрләре буенча да бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Бары тик шөгыльләнү, үз өстендә эшләү, шушы җиңүгә китерә дип әйтәсем килә минем. Пользуясь моментом, я обращаюсь ко всем. Залы открыты, приходите, дружите с настольным теннисом, и вы будете всегда в осаночке, всегда вы будете здоровы, и, конечно же, здоровый образ жизни будете вести. Вот так же, как и мы, будем вот такими всегда. Сез Саба Дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Борчыган сораулар, проблемалар булса, алар турында Саба Дулкыннары телевидениесына мөрәҗәгать итә аласыз. Одна информацион программасында аларны бергәләп хәл итәргә тырышырбыз. Инде белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә Одна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Яраткан илебездә һәркем тыныч, яхшы һәм мул тормышта яшәсен. Безнең белән калыгыз.